Район башлыгы җитәкчелегендәге махсус комиссия чәчүлекләр торышын карады. Комиссия составында авыл хуҗалыгы белгечләре һәм аксакаллар эшләде. Алар бертөрле кузаклы культуралар чәчелгән басуларның чисталыгын, үсентеләрнең торышын карады, ни дәрәҗәдә дымга туенуын күзәтте, хуҗалыклар эшчәнлегенә бәя бирде. Чәчүлекләрнең куелыгы әйбәт. Менә аларның торышына килгән вакытта кайсы җирлектә яңгыр яуган, анда чәчүлекләр әлбәттә әйбәтрәк. Һәрбер басуда да тиешле тирәнлеккә күмелгәне, тиешле күләмдә семена чәчелгәне, кешенең зур хезмәте сразу сизелеп тора. 8 градустан 11 градус хәллек минус суыклар төште 3 көн рәттән. Бу инде шулай зыян салды. Безнең инде 3000 гектар рапсны кире бузып чәчәсе булды, 3000 гектар үлеп бетте. Шулай инде уҗым культураларына, пишән көпьеллык үлән культураларына зыян салды. Анда инде теге бузып чәчү булмады, но теләгән уңышны алып булмаячак. Быел җирлегебездә яңгырлар сирәк ява, бу чәчүлекләр торышына да тәэсир итә. Азмы күпме яңгырлар булган хуҗалыкларда чәчүлекләр торышы да яхшырак. Бу яктан туган экограф фирмасына бәхет елмайган. Бүгенге көндә инде бөтен тәрбия эшләрен алып барабыз. Язгы культураларның гербицидный обработкасын тамамладык. Көзге культураларда бүгенге көндә инде яфрактан тукландыру эшләрен алып барабыз. Кумбагышта химзащита тоже ниләргә чүпләргә каршы эшләнеп бетте. Бүген менә төнне елына күрә инде өмет бар. Яңгыр көтәбез. Гел яңгыр яумаган җирләрдә дә карадык. Кешенең фермерның инде ул менә кеше кулыннан килгән әйбер башта эшләнгән, агуланган, әйбәт орлык салынган. Инде алар һәр менә чүпләргә каршы эшкәртә алып баралар. Шуңа күрә менә җәйге яңгырлар әзрәк булса, киләчәктә менә һава торышы шундый корылык дәвам итмәсә, безнең әле җитәрлек күләмдә ашлык алырга мөмкинлек бар. Соңгы көннәрдә явым булуы игенчеләрнең кәефен күтәргәндер. Ни әйтсәң дә күпме хезмәт куеп, тир түгеп үстергән икмәктән мул уңыш аласы килә бит. Игенчелек белән шөгыльләнүчеләр өчен бу бердән-бер керем чыганагы да. Римма Авзалова, Динар Нуруддинов, Мөслим телевидениесе.